Сіз Шаян ТВда түйме тапшыруын қарайсыз. Һәм мен Рүзәл барлық тамашашыларын да қайнар сәлемләр белән сәлемлим. Сіз безнең тапшыруда катнашырга ризалык білдіресізме? Ауыр сұраулар вақытында да, жырларны білмегенде де, бірігізге болышырға сөз бересізме? Ені құрметлі достар, аңлағансыздыр, бүгін бізде интернетта инфоповодлар тудырып тұрушы, сәбәп бұлдырушылар, блогерлар, еш, креатив, пар, Илюсе белән Раушан. Һәм гаиләле тапшыру булгач, біз де аларга ярдәмче итеп бір гаилә әгъзаларын бирдек. Ул да булса, Илюсе белән бергә бүген Сәйлән фестиваленең 3нче сезоны финалисты Әмир Галиулли. Әйнде Раушан белән бергә Әмирнең энекәше, шулай ук Сәйлән фестиваленең әлегә ярым финалисты Сәид Галиулли. Хөрмәтле командалар, уңышлар сезгә, ә без башлыйбыз. Туйдан соң гади тормыш башланган сыман безнең тапшыруыбыз да бірінші тур белән башлана. Ул турның исеме үзгәрешсез, сүзсез җыр дип атала. Һәм инде хөрмәтле командалар, сезгә хәзер экранга карап, берсерәге андагы рәсемнәргә карап, нинди җыр турында сүз барганын белергә кирәк булачак. Беренче сорау экранда. Анда сандугач. Нәрсәләр бар, әйе? Анда гармон. Гармон таный. Дальше. Бunda носки или галстук? Галстук mu? Әйе, галстук. Нишли бу егет, нишли ул, нәрсәдер эшли? Басып куеп та фикер алышып була, әгәр дә теләсәгез, әйе? Без уйлыйбыз әле. Уйлагыз әле? Сайт белән жырла бит инде получается, чуть-чуть да бар бу. Нәрсәдер, әйе? Жырла. Biz даже Көйдә булырга мөмкин. Көйдә булырга мөмкин. Без уйлыйбыз, ничек әле сайра? Сайра гармон, сайра булмый уже, да? Без беренче белән сайра гармон. Сайра гармон. Сайра гармон. Андый җыр бардыр, ләкин без аны белмибез, кызганычка каршы. Сайра гармон. Туктама. Уйлыйбыз әле, уйлыйбыз. Менә монда нәрсәдер көй җырлый чыгара әлеге сандугач. Монда нәрсә ялгыйлар, бит бер тимерчылыкны икенчесенә. Илюсе, Әмир. Гармоны сайрый, сандугачтай гармоны сайрый да сайрый. Көйне көйгә, ялгый. Бер егет гармон сайрый. Җавабыгыз кабул ителде һәм без дөрес җавапны ишетәбез. Гармон сайрый, гармон сайрый, Сіз дұрыс жауап бердіңіз, ең мөһиме, бір бал сізге, тыңламыша да. Дұрысын генә әйткәндә, монда бик тыңларга да кирәк, монда карарга кирәк һәм икенче сорауны карыйбыз. Нәрсәләр монда микән? Җиләк. Җиләк. Бар җиләк. Китаплары. Чәчәкләр. Чәчәкләр. Карурман. Карурман. Җиләк. Бу нинди чәчәкләр? Ансы бек кастырагыз инде лучше. Бу нинди чәчәкләр? Кызлардан сорыйбыз ди. Бу нинди? Мин чәчәкләрдә вообще не разбираюсь. Поэтому мне ничего не лез. Сиңа повезло. Әйе, нинди чәчәкләр? Бу әйтик инде, бу миләүшәләр, фиалкалар. Әмир менә, Әмир белә. Әмир молодец. Фиалкалар, татарча миләүшәләр. Да, Миләүшәләр. Татарча миләүшәләр. Минем теща Милёша. Считается за ответ?
Birinci buluşa mı bu? Bu teşi. Alo teşi. Alo teşi, ben size hazır bir foto tutup jiberem. Bunda sizin isminiz bilen belli bir jir var. Так. Алдыңа жип ал, орman миләшін. Sen sözlerini ettin indi, sözlerini ettin. Давай напой просто. Жип ал, орman миләшләре. Bunsı ağır bu jir, şunla baytam. Onun isi... Ha, da? Ne öyle? Yortu bol bulsa da birik misin? Обязательно. Eğer dürüst bulsa. Ayda istanlık dürüsünün etkende. Әлі қазір сіздің үйіңіз бар. Ağlarıma jiyip aldım kar orman milevcesi. Мен бұл жерден Orman milevcesi. Nurlu yüzlerine kara barmigen sürüleşesi. Bu Tatar halk jiri kartuf dip atala. Картуф, Kartuf. точно. Ben şu bitinde no. Әне еткені, точно еткені как раз таки. Sen bir töşünü yaratasın mı? Обязательно. Чешені бекаратам, қосы камераға айтырға. Ol seni kamersizde kuryatırsın etkende. İndi dostlar, ise birge berelige. Tağım bir biz indi sanıyız çünkü her söz öz ornunda buldu. Biz indi tağım bir jirni hazır bilirge tiyiş bulabız. İhtibar. Yul. Aha. Oğul. Bu yıllık değil indi. Mene bu... Yine de yıl fasılı mene bu. Жей. Aha, mınsı avul. Жейгі oğul. Jeyge avul kişileri, şul peşen isleri. Jeyge avul kişileri, şul pişen isleri. İyi. Koydan bilesin bu yerini. Biz ne ansambl jurnaydı? Nindi ansambl. Batır yiğitler. Batır yigitler diye batala. Jırlap kuşat, jırlap. Jeyge avul kişileri, şul peşen isleri. Yüreklerine dertlendirip uyatadır hislerine. Jeyge avul kişileri, şul peşen isleri. Yüreklerine dertlendirip uyatadır hislerine. Seyit bulursa da lekin bizde kim aytdı şulga bal kite bu şırakta indi ikiga bir hem ilüse bilen emirinin komandası olga çıga eğer de hazır diri cevap diriz tur kese aydak diri cevap tanık. Jeyge avul kişileri, şul peşen isleri. Yüreklerine dertlendirip uyatadır hislerine. Jeyge avul kişileri, şul peşen isleri. Yüreklerine dertlendirip uyatadır hislerine. Nindidir motor jigit jiglayabit. İskitke şeşirrep tura. Şın tatar jigiti kim miken o? Kim miken? Sin Сыға tuğdere башына точно білем. Әлі аның исімі де шындай түгі, шын батырларны кебек батыр егітлер бетінде алар. Дұрыс жауап, қойтам әуелі ауалама деп атала әліге жыр әйінді исәп, икеге бір һәм біз келесі турға күшеміз. Миңа бик ауыр булган тур, кем турында жырлыйбыз дип атала. Біз аны рэп турда дип атыйбыз. Һәм мин жырлаган жырлардан команда мин кем турында жырлаганын белергә тиеш булачак. Һәм кайсы команда беренче баса, шунардан сораячакбыз. Bu егетнең жырына бөтен татарлар гашык, яңа мотивы чыкса, иртәгедән инде хит менә кемгә кылачлап, Ходай тавышны биргән, аның сихри тавышы дәва буладыр ширдән, аны красавчик диләр, бераз миңа охшаган, йолдыз булган чагына ул сабыйдан ышанган, иртәләрен егере мәхәббәтен. Стоп. Әйе. Дөрес җавап. Ришат Фатулин. Дип уйлыйсыз сез, әйме? Һәм без дөрес җавапны Eğer dürüst cevap olsa ekranda görürüz. Dürüst cevap Rişat Tıhvatullin. Rişat Tıhvatullin. Әлі шундай сөздерді қолған еді, иртәлерін егірі мәхәбәтін ізлейдір. Қойдасың сен деп жырларын ишітсәң, йөрәкләр түзмейдір. Әфәрин сізге, бір бал сізге. Нинди жырласа да хитка әйләнә, озын күлмәге белән сәхнәдә әйләнә. Аның елмайганын күрсәң, һич тә бутамассың. Әйдә җырлый гына бирсен, бердә туктамассың. Әйдә туктамассың, балалар табарга. Ире дә җырчы икән бит булыша аңарга. Оразова?
Güzel. Güzel Urazova basma. deyip oylisiz. Cevabınız kabul. Hem deriz cevap ekranda. Gülmekler, bolalar, жонкре точно ol. Шулай. Ул шулай эйленме. Димәк, алга таба безнең тагын бер җыр калды. Исәп әлегә 2-ге. Хәерле кич. Хәерле кич. Сез монда. Не в сухом районе хотя бы, да? Ну, әйдәгез менә, бәлки мөмкинлек бирик. Үзе гади генә малай Көнчыгыш районнан. Нәрсә генә төшерсә дә килә кулыннан. Театрда уйнамый, төшми ул кинода. Тик образлары дөрес күрсәтә ала. Исемен дә бик белмиләр, чөнки язылмаган. Ә кичә видеосын бар пабликлар алган. Аның үз тормышы кызык диеп уйлыйм. Чөнки чёткий җегет арышыңны вурыйм. Этот, майкада йөри. Кем әле аны? Майка. Шы? Майкада да Майкада йөри. йөри, усыларда киемін да шепский. Ша, адныгырақ аша атны аузларына. Шар, пик. Шар. Шар. Шара. Шарап. Шарапжан. Көнчыгыш районнан. Көнчыгыш Ну, Шарапжан безнең кайдан? Буадан. Біз не тот же цвет Көнчык буа бик көнчыгыш район түгел белгәнегезчә. Көнчыгыш районнар. Азнакай, Мөслим, Актаныш, Сарман. Исеме язылмаган Это аның подсказки, получается? аккаунтында исеме язылмаган. Вайннар төшерә. Көнчыгыш районнан театрда уйнамый, төшми кинода, ә инде Шарапҗан театрда уйнады. Төрле образларны күрсәтә. Ә Шарапҗанның образы берәү генә. может, это Рошан? Шуның исеме аккаунтында язылмаган. Сен язма, сен язма. Язылган. Актаныш якларынан. Актаныш якларына булырга мөмкин. Может, Ремис? Дневник татарина. Дневник татарина Ремис. Ремис? Дневник Аршыңны урым. Аршыңны урым. Шаллыдан. Актаныштан, ләкин инде яши Чаллыда. Актаныштан мәре ул? Ауыз Актаныштан, яши Чаллыда. Дөрес җавапны экранда күрсәтәбез. Әйтәм бит. Шуннан да Ремис, Дневник татарина. Димәк, эшкә 0 әлеге турда. Аршыннар. Димәк, дуслар, алайса без киләсе соңгы турга күчәбез. Гаиләдә бер-береңне аңлау бәхет дигән сүз. Әйнде бездә бер-береңне аңлау ул җиңү дигәнне аңлата. Бәхет ул җиңү бит инде, шулай да килешәсездер. Безнең командаларга хәзер бер-берләрен бик әйбәт аңларга кирәк булачак. Ничек итеп, команданың өлкәне блогер дип әйтик инде бит. Колакчыннар кия, без аларга шәп музыка куячакбыз. Әйнде егетләр Галиуллиннар гаиләләре аларга экранда барлыкка килгән җыр исемнәрен аңлатырга кирәк булачак аларга. Ә инде җырлар айруча балачак җыры кысаларында иҗат ителгән җырлар. Башлыйбыз? Әзер. Вакыт башланды. Мин. Татарча. Мин? Татарча. Сен сөйләшәсең? Юк. Әйтәсең? Татарча. Шаян ТВ, менә. Шаян ТВ, Татарча. Сен ойнайсың, басасың, Татар каналы. барасың. Юк. Татар каналы. Шаян? Юк. Кышкырга ярый. Веселый? Татар. Кышкырга ярый. Татар инде. Татарча славянка? Юк. Татар. Дай бүтәнен. Светофор. Мен аңлам, сен ишетмим. Сен Светофор. янасың. Нәрсә яна? Светофор. Светофор? Бар берәү. Әйе. Дәвәни. Бабай? Юк. Улы? Өлкән? Әйе, улы кем? Дәвәни. Дәвәни? Әйе. Балкырты. Балкырты. Қыш? Юк. Ұшасың? Әйе, кем ұша? Мен ұшам?
Бал кем ясый? Бал. Бал. Бал ашим? Әйе, кем ясый? Кем ясый? Бал ашим? Бал Вақыт. кем ясый? Стоп. Вақыт тамам. Бал қыртыйдан да. Бал кім ясый? Кім ясый бал? Бал қырты бал Адам вообще ясый. проверштірмей. Шында? Амашылмай. Сіз контент ясыйсыз, бал қырты бал ясый. Бікісі де бек тұрышып ішлейлер. Енді рахмет сізге, Амир. Елесе сізге де. Тауышығыз пішлейкі. Вот сейчас наш раунд. Вот сейчас вот наш раунд. Пока-пока. Қазір барсында көрербіз. Рошан, наушники давай, құлақшындарына ки. Давай. Сиңа құлақшындарына киерге оңайлырақ. Демек, уақыт башланды. Экранда бірінші сөз шығуға оқ. Кирәк ми миңа? Патата. Юк. Кирәк ми. Нет. Юк. Юк. Кирәк ми. Телефон. Кирәк ми. Язырға ярамый. Юк. Язма. Телефон. Телефонда. Отырма. Кирәк ми. Не надо. Миңа. Миңа. Кирәк ми. Пожалуйста. Телефон. Пожалуйста, телефон. Алло. Алло, перезвоните. Кирәк ми миңа. Телефон. Давай дальше. Алға, бір гіне. Бір. Мин. Генә. Син. Бір. Генә. Бір син. Бір өзің. Генә. Бір кіші. Кышкыр. Бірінші сөзі бір. Бір генә. Бір. Генә. Бір гіне. Әйе. Бір біз. Бір гіне. Азан. Язалар. Азан. Опа. Қазан. Язалар. Язаса. Азан. Ого. Азан. Яза. Язлар. Казан. Яза. Казан. Ага. Biz yaşayız. Kazanda. Мир. Kazan. Yazıla. Kazan. Біріншісі я. Ақ қалфақ. Ak. А. Ош. Ak. Ош. Kalfak. Түбетей. Yok. Ол Kalfak. сізді білмей. Бош. Ол сізді білмей барып. Бош киім. Білмей. Бошлап жеп бер. Уақыт Бошқа тамам. нәрседір. Стоп. Вақыт тамам. До свидания, сау болыңыз. Мұнда Рошан. Әйбетіне отырыңыз. Бұл сізді. Сау болыңыз. Әйбет кіне. Үйде көрсеңіз, пока. Сау. Ярайды, кетме. Мұндай кештің біле келген сейкен зағырақ көрінірге керек. Носкилары. Міне қазір келесі турға көшер едік те. Көшесі де келе. Енді энергия, дәрт. Ләкин тапшыруымыз бітіп те кетті. Һәм енді біз бірнеше мезгілден кім жеңгенін сізге айтышақ біз. Һәм сізге де. Әлі сіз білесіз ме? Біз білеміз. Сіз білесіз? Кім екен? Походу біз да. Біз едік бағай бітін, Сухой бағай еще, ема? Олар бір бал олдылар ма сен? Олдылар ма сен? Вообще әптілер ме сен олар әпші? Менә шундый безнең блок килеп чыкты бүген. Дөресрәге тапшыру. Һәм әлеге тапшыруда кемдер җиңәргә, кемдер җиңелергә тиеш, ләкин җиңелгән кеше бик тә кайгырмый, киресенчә шатлана. Чөнки үзеңнең иптәшең, тормыш иптәшең өчен шатлану, ул бит инде менә гаиләнең асылы. Җиңделәр дуслар, Илүсә һәм Амир, әлеге гаиләнең блокларын карагыз. Безнең тапшыруны да караштыргалагыз дипгән теләк белән интернетта да яхшы музыкалар кулланыгыз дип теләп сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз.